әзерлейбез. Хәзер инде менә площадьта да, паркта да, шулай ук инде үзебезнең авылларыбызда, Актүбәдә шундый эш бара. Хәзер инде менә оешмалар белән, ПП-био белән, нефтьчеләребез белән үзебезнең шәһәребезне, авылларыбызны, Актүбә бистәсен яңа елга әзерләргә, шәһәрдә генә, азнакайда гына безнең 7 шушы бизәлгән чыршы була, һәм инде аның кырыенда горкалар, яңа элементлар, мафлар булачак. Менә монда инде парк Ишкаевда ел сайын үзебезнең балаларыбыз өчен, яшьләребез өчен, шулай ук инде бөтен азнакай халкы өчен шундый каток. Быел инде без аны иртәрәк ясадык. Күреп торасыз, хәзер инде балалар килә башлады. Һәм инде монда бик зур безнең горка әзерли, елка булачак. Һәм инде бу азнакайлар өчен шундый матур яңа ел вакытында, һәм инде яңа ел каникуллары вакытында, шулай ук ял көннәрендә иң яраткан урыннары булачак. Монда инде прокатта эшли, шулай ук буфетлары да булачак, прокатта шушы конькилар да булачак. Менә карап чыктык, монда инде менә рәхәтләнеп шуарга була, йөрергә була конькида. Һәм инде мәктәптән соң, обедтан соң балалар рәхәтләнеп ял итсеннәр. Свежий воздухта, шундый һавада. Шулай шәһәребезне 1 декабрьгә хәтле без инде тырышабыз шушы бөтен булган яңалыкларны, гирляндаларны, шушы снеговикларны, мафларны, чыршыларны бизәргә, һәм инде халыкның кәефен күтәрергә кирәк, үзебезнең кәефне күтәрергә кирәк. Яңа елга шундый яхшы әзерлек бара үзебезнең шәһәребездә, үзебезнең районыбызда, авылларыбызда.